В этом здании расположились практически все ведущие телекомпании Татарстана. Это телеканал «Эфир», телеканал «Татарстан-24». Именно сюда приехали сотрудники Пестричинского телевидения стажироваться, перенимать опыт своих коллег. Район телекомпаниялары үшін Татмедиа ұйымшасы тарафынан ұйыштырылған стажировка октябрь ахырларында башланды. Программа 3 көнгә каралган, үз эшенә теоретик өлешне дә ала. Аны танылган алып баручы Сергей Шерстнев үткәрде. Мастер-классны сөйләм техникасы буенча укытучы Вероника Чепегина җитәкләде. Правая кисть на себя, левая от себя. Практик өлештә съемкаларда катнашып, кичке яңалыклар чыгарылышына видеоматериал әзерләргә кирәк иде. Половина дня мы потратили только еще на какую-то теорию, теоретическую часть, и потом за оставшиеся пару-тройку часов найти тему, выехать на локацию, отработать, снять, успеть сделать сюжет, выпуск. Жесткие очень временные рамки, и сходу въехать и адаптироваться не у каждого получается, но у обеих групп вчера получилось, я очень прям рад. Укуның 3-нче көнендә тыңлаучылар иртәнге планеркада катнаштылар. Татарстан-24 каналының хәбәрләр хезмәте шеф-редакторы районнардан килгән сюжетларга җентекле анализ тәкъдим итте. Мне понравился детальный разбор наших материалов, то есть конкретно что, почему. Плюс еще была теория сначала, то есть и потом могли мы осуществить все наши ошибки, убрать и сделать все более качественно. Татмедиа оешмасының телевидение булган филиаллары мондый укуларны барысы да үтәчәк. Петряч телекомпаниясе Татарстан-24 каналының партнеры булып тора. Безнең сюжетлар республика каналында 2 ел дәвамында чыгып бара. Петряч районы хәбәрләрен Татарстан-24 каналыннан сез һәр җомга кичке сәгать 7дә һәм һәр шимбә иртәнге 7дә карый аласыз.